Башкортостан башлыгы Ради Хабиров 4 сәгать дәвамында журналистларның, җәмәгатьчелектең һәм халыктың һорауына җавап бирде. Кабул ителгән 9000-гә якын һорау халыктың властька ышанысы тине Ради Хабиров. Һаумагыз эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Дәүләт Йылышы Курултай рәисе урынбасары Салават Хөсәйнов. Һаумагыз. Салават Сахевич, тура эфирда республика башлыгы күп кенә һорауларны кабул итте һәм шунда укуларны башкарырга, эшләргә боерды, ведомстволарга төшерде, бәйләнешкә инде һәм бuna ысыны әйткәндә, кайбер һорауларда башлык кимәлендә хәл итә торган һораулар түгел ине. Әмма шулай да ул уларда хәл итте, боерды эшләргә. Ни өчен кирәк ошондай форматта очрашу, һөйләшү? Бик зур әһәмияткә ия. Республика башлыгы Ради Хабиров турыдан-туры безнең халкыбыз белән, җәмәгатьчелек белән мөрәҗәгатькә инүе, аларны борчыган сорауларны итеп җиткерү. Кешенең бит көндәлек тормышында төрле сораулар килеп туа бит инде. Аларның кайсысыдыр алданрак, кайсысыдан арттанрак карарга дип уйлау дөрес түгелдер дип уйлыйм. Республика башлыгы шуның өчен һәрбер сорауны үзенең аңлавы буенча, үзенең әмерләре буенча итеп җиткерде бит инде. Һәрбер кем ул эшләр белән шөгыльләнергә тиеш, аларга шушы эфир вакытында барып җиткерелде бит инде. Аңлышлы итеп башкарып, барсында бүтән сорауларны да туры эфирда булганнарын да, аннан язып алып баргаларын да килеп чыгарга тиеш нәтиҗә иткән вакытта. Күпме сорау бирелгән, күпмесе хәл ителгән, күпме кешеләрне борчыган мәсьәләләр җиренә җиткереп җиткерелгән. Һәм был контрольдә тотыламы ул сынапта? Контрольдә тотыла, һәрбер сорау бит язып бара. Анда республика башлыгының идаралыгының эше бит инде. Алар һәрбер сорауны үзенә теркәп, һәрберсен итеп җиткереп, кайсы вакытта эшләргә тиеш, нинди көчләр аңа җәлеп итәргә тиеш, алар барсы да күз уңында тотыла. Бuna кайбер мөрәҗәгатьләр, кайбер һораулар, улар елда кабатлана килә торган һораулар булды. Бу нимәгә бәйле, ниндидер озайлы проектларга бәйлеме, әллә эш озакка һузыла, халыктың мөрәҗәгате кабул ителмәй дигәндә аңлатамы? Барыбызның да теләк бит бүген әйбәт итеп бүгенге көндә яшәргә. Аңлатып бирергә кирәк, кайсы бер сораулар бит инде 1 ел эчендә хәл ителә. Кайбер сораулар берничә ел эчендә эшләнә. Дөрес итеп аңлатырга кирәк. Хакимият башлыклары белән дә, кемнәр ул белән урында шөгыльләнәләр дә. Аннан әйтеп киткәндәй, бер үк төрле сораулар һәр елны кабатланса да, алар бит төрле төбәктән киләләр. Бер районнан килгән булса, шундый ук сорау икенче елны кабатланырга, икенче районнан барырга бит инде. Шуның өчен күбрәк безнең бит инде программаларыбыз зур. Шуларга кертергә кирәк. Һәр елны бер үк сораулар кабатланган вакытта, алар көндәлек мәсьәлә булып хәл итәргә тиешләр. Менә шушыны күз уңында тотып эш итәргә дип уйлыйм инде. Ул да булһа, мәсәлән, фельдшер-акушер пунктлары төзү, мәдәният йортлары төзү, тап шул елдан ел кабатлана килгән сорауларның исәбендә һәм уларны башкару өчен һәр вакыт башлыкка мөрәҗәгать итәргәме, әллә республика җитәкчелегеннән тыш муниципаль кимәлдә лә был мәсьәләне халык үзе мөрәҗәгате белән хәл итә аламы? Хәл итә ала. Хакимият башлыклары да ул мәсьәләне белеп торалар бит. Үзләренең районнарында муниципаль берәмлекләрдән эшләр башкарачакларын, фельдшер-акушер пунктларын алганда, алар бит берничә елга сузылып эшләнә торган эшләр инде. Әйбәт итеп әйткән сүздә. Программа шулай. Ул 1 елдан 2нче елга күчеп бара торган программа. Аны дөрес итеп аңлатып, кайсы елны, кайсы хакимият башлыгы, кайсы үзенең авыл биләмәсендә төзеләчәсен әйтеп барса, ул сораулар барсына да аңлайып барыр бит инде. Бөтенесе аңлап кына торалар, кайчан булачак, кайсы елны, нинди кимәлдә була, ничек җиһазландыра, аларны сөйләшеп торырга кирәк. Кешеләр белән Райфарит әйтеп китте бит инде. Кешеләр белән әңгәмә тотарга кирәк. Кешеләр аңлап торсалар, кайчан нәрсә була, нинди була, нинди кимәлдә була, аларга нинди яшәү шартларын үзгәртүләр була, аңлап торсалар, сораулар да кәми барыр. Бүгенге көндә сорауларның күбрәк булуы, һәр елдан ел артуын дөрес итеп тәгаенләргә кирәк. Кешеләрнең ышанышы зур. Ышанышы зур, үзгәрешләр кертүгә, тагы да яшәү шартларын үзгәртүгә, үзләренең дә көчен җәлеп итүгә ышанычлары зур, шуңа сораулар да күбәя бара. 9000-гә якын һорау кабул ителде.
Бик әйбәт. Барысы да теркәлеп барып, уңышлы итеп җиренә җиткереп эшләнсә, ул безнең өчен, республика өчен, республикада яшәгән халык өчен ул әйбәт кенә бит. Бына кабул ителгән һорауҙар, мөрәҗәғәттәр, улар тиешле ведомстволарга төшөреләсәк, артабан хәл ителү буенча контрольдә тотыласак, дине республика башлыгы. Дәүләт йыелышы, корылтайга һорауҙар һәм мөрәҗәғәттәр юнәлтеләме ошо тура бәйләнештән һуң? Юнәлтелә, депутатлар бит үзләренең һәрбер сайланган округларыннан карап баралар, үзләрендә эшләрне алып баралар. Шул ук программалар буенча без дә эшләп барабыз. Туры эфир барганда без барыбыз да аны карадык. Шулай ук ведомстволар да барса да карап бардылар, җитәкчеләре дә карап бардылар. Олар бәйләнешкә сыктылар. Алар бәйләнешкә чыгып, минем уйлавымча, ул һәрвакыт шулай булды. Туры эфир барган вакытында ук һәрбер мәсьәлә, кайсы бер мәсьәлә хәл ителә бара. Көндәлек тормышта, көндәлек эштә әзрәк игътибарга җитми калган мәсьәләләр дә булгандыр. Бүгенге көндә туры эфирга чыккач инде, аны йөгереп эшләп тә куялар, анысы да була. Bütün җитәкчеләр барсы да карап, үзләренең эшләре буенча тәгаенләнгән мәсьәләләрне үзләре өчен дә кулланып эшләргә дип инде тыңлап, аңлап утырдылар. Иң сагым өлгеләрдән бере эшләнгән мөрәҗәгатьләрнең кабул ителүе һәм эшләргә боеру турында, ул да булһа махсус хәрби операцияларда катнашучысының һорау булды. Хәрби комиссариатка 2нче этажга ветерандар, инвалид ветерандар менә алмай һәм шунда ук вице-премьерга эш кушылды. Якын арада был хатаны төзәтергә кушылды. Һәм бындый өлгеләр байтак кына булды. Теге яки был бәйләнеш буенча, юнәлеш буенча тиешле ведомствоның җитәкчелеге сыкты һәм җавабын да бирде. Эшкә лә нинди дә булһа юнәлеште алды. Шулай бит. Һәрбер мәсьәлә каралганда, Радиф Фәрит улы Хәбиров әйтә бара, иң мөһим, иң беренче мәсьәлә булып тора безнең хәрби операциягә катнашкан егетләргә ярдәм итү, аларның гаиләләренә ярдәм итү дип. Минем уйлавымча, иң кирәкле мәсьәлә моны военкоматта менергә уңайсыз булган җирләрдә дә калган военкоматларны да, калган җирләрне дә карап чыгарга кирәк. Бу республикаларга үзәкте генә түгел. Республикаларга гына үзәк түгел. Кайда безнең егетләребезгә бүген үзләренең мәсьәләләре буенча килергә кирәк икән, анда нинди шартлар булдырылган? Киңрәк карарга кирәк бу мәсьәләгә, бу сорауга да. Бары хәрби комиссариатка гына бәйләмәскә тимәк. Түгел. Алар шулай ук даруханаларга киләләр бит инде, шулай ук киләләр икенче җирләргә дә, социаль үзәкләргә киләләр бит инде. Анда да аларга шартлар булдырырга кирәк бит инде. Алар буенча көндә булдырылган инде. Барысына да куллары барып җитмәгән икән, аларга да барып, барысын да күреп эшләргә кирәк. Менә шуның турында сүз алып барырга кирәк. Калган сорауларга калганда да юл төзелеше буламы, мәктәпләрне төзекләндерү турында барамы? Аларны да барысында бер генә сорау биргән җирдән генә түгел, бүтән безнең республика күләмендә карап, дөрес иттереп, кайсы программаларга тага кирип була, калдагы елларда да уңышлы итеп эшләргә. Менә шуның турында сүз бара бүгенге көндә. Бына ведомстволарга ла өлгү күрһәтү. Әгәр дә бу өлкәдә проблемалар бар икән, барлык ерләрдә лә шул проблемага игътибар итү кирәк дигән һүз дип аңларга ла мөмкин. Бүген каралган эшләү мәсьәләләренә кешеләрнең бәясен белергә кирәк. Кемне нинди сораулар борчый? Дөрес юл белән барабызмы? Кайда безнең күбрәк игътибарыбыз җәлеп ителергә тиеш? Шушыларны менә дөрес иттереп, әзрәк төзәтеп җибәрер өчен менә шушы әңгәмәләр, шушы туры эфир, шулай ук республика башлыгына турыдан-туры сорау биреп, аңардан бүгенге көндә үзеңә ничек итеп эшләнәсен белү бик мөһим дип карыйм инде. Моны шушы мәсьәлә иң мөһиме минем өчен. Һәм иң мөһиме кеше игътибар үтәгәндә Радиф Хәбиров һәм ул үзенең сыгыштарында ла һәр вакыт шулай итеп әйтә килә, бына әлеге вакытта киләһе елга бюджет карала. Ничек булыр бу бюджетта кеше игътибар үтәгәндә калырмы, ул үзенең социаль юнәлештә булуын һаклап калырмы? Ансы өчен кайгырырга кирәкми. Безнең бюджетны киләсе елга да 3 ел күләмендә караганда да иң беренче итеп кешенең социаль тормышы турында сүз алып барыла. Аларга акчалар бүленгән, аның өчен кайгырып, аның өчен кирәләнәсе юк. Безгә карарга кирәк, ничек итеп тагы да республикага үсеш бирергә, ничек итеп тагы да уңышлырак итеп эшләргә, шул ук социаль программалар тагы да уңышлырак итеп башкарырга.
Иң беренче көнүзәк мәсьәлә булып тора безнең кешенең көндәлек тормышы, уку мәсьәләләре, ничек итеп алар бүген үзләренең сәнәгатьләрен карый алалар, балалар бакчалары, хәрби операциядә катнашкан егетләребез, аларның гаиләләре, ул мәсьәләләр барысы да каралган. Яшәү кимәлен халыктан карау. Яшәү кимәлен үстерергә кирәк. Аның өчен уңышлы эшләргә кирәк. Дөйм алганда, Салават Сәхиевич, нисек баһалаһыгыз быелгы тура бәйләнеште? Бик кирәкле итеп мин аны кабул итәм, бик уңышлы үтте дип кабул итәм. Күпмедер вакыт үткәч, бирелгән сорауларга тагын кайтып, нинди уңышлы эшләр башкарганларын карагач, тагын да сезнең белән әңгәмәгә килеп, бергәләп карарбыз, ничек уңышлы алып барыла бу эшләр. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студиябызда Дәүләт Йылышы Курултай рәисе урынбасары Салават Хөсәйнов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.